Хәерле көн, балалар. Бүген без сезнең белән спорт төрләре белән танышырбыз. Шөгыльне гадәттәгечә табышмаклардан башлыйк. Ертәл араны һәр вакыт каты-каты типкәләп. Үзе бик тиз йөгерә ул, тормый бер дә үпкәләп. Әйе, бик дөрес, футбол тубы. Икенче табышмак. Барыгыз да белеп тора. Агач түгел, тимер мин. Тигез юлдан зур тизлектә шуам гына йөгермим. Бик дөрес, тимер аяк. Өченче табышмак. Шыма табанлы чана, атсыз да алга чаба. Җитез булса аяклар, кулда була таяклар. Бик дөрес, чаңгы. Булдырдыгыз, балалар. Бүгенге темабыз спорт төрләре дип атала. Әйдәгез, спорт төрләре белән якыннанрак танышыйк. Спорт бик күп төргә бүленә. Мәсәлән, кышкы спорт төренә чаңгы, чана, хоккей, тимер аяк спорты керә. Шулай ук спорт төре булып футбол, баскетбол, волейбол һәм теннис санала. Һәрбер спорт төре бер-берсеннән аерылып тора. Футбол, волейбол, баскетбол өчен туп кулланыла, хоккей өчен кәшәкә, тимер аяк, теннис өчен ракеткалар кирәк. Спорт белән шөгыльләнгән кеше сәламәт, нык, көчле була. Спорт кешенең сәламәтлеген ныгыта, кул-аякларын көчле итә, авыруларга каршы торырга булыша. Балалар, әйдәгез, уйнап алабыз. Әлеге уенның исеме рәсемнең иясен тап дип атала. Хәзер сезнең каршыгызда төрле рәсемнәр булачак, һәм сез кайсы рәсем, нинди спорт төренә кергәнен белергә тиеш булырсыз. Беренче рәсемне карыйк. Кәшәкә кайсы спорт төренә туры килә? Бик дөрес, хоккейга. Икенче рәсем, кайсы спорт төрендә ракеткалар кулланыла? Әйе, тенниста. Футбол тубы кайсы спорт төренә керә икән? Әйе, футболга. Булдырдыгыз, балалар. Әйдәгез, тагын бер уен уйнап алабыз. Киләсе уенның исеме парын тап дип атала. Хәзер без сезнең белән һәрбер рәсемнең парын табырга тиеш булырбыз. Игътибар белән рәсемнәрне карыйк. Бер якта туп, ракетка, таяклар, боз. Икенче якта валан, чаңгы, капка, тимер аяк ясалган. Әйдәгез, балалар, бу рәсемнәрнең парларын табыйк әле. Җавапларны тикшерәбез. Туп, капка, ракетка, валан, чаңгы, таяклар, боз, тимер аяк. Булдырдыгыз, балалар. Бүген без сезнең белән спорт төрләре белән таныштык. Спорт сәламәтлек чыганагы. Сәламәт булыгыз, балалар. Киләсе очрашуларга кадәр.